Сәлем, Зөлфәт. Сәлем. Син Шәрик клубының ветераны буларак беләм. Син кайчаннан бирле монда йөрисең? 2000 елда беренче тапкыр килгәнемне хәтерлим. Шул бинада үтәйди кешеләр, әйме? Нәкъ шушы бинада ия. Менә хәбәр бит әле безнең бар, менә бу бинабыздан безне куып чыгарга телиләр һәм дә бинаны сатырга телиләр. Моңа карата фикерең ничек синең? Әлбәттә кызганыч булыр иде, әгәр дә мондый хәл була калса, ләкин ул теге уйланылган эштер дип әйтәс килә, чөнки менә монда җыелган барлык яшьләрнең аннан соң бар урыны булыр микән? Аны уйланган булса, әгәр дә яңа бина бирелә торган булса, әгәр дә тагы да яхшырак, тагы да уңайлырак, тагы да заманчарак дип әйтик, чөнки бит хәзер 21 гасыр һәм бу бинада миңа калса хәзерге яшьләр өчен бәлки кечерәктер дә бүгенге көндә. Әгәр дә бирелә икән, бу әйбәт булачак, әлбәттә. Мен безгә әйтүләр буенча башка бина турында сүз бармы гомумән алганда? Гомумән бөтен бина турында сүз бармаса, әлбәттә кызганыч, чөнки бу бина белән минем чыннан да бик матур хатирәләр. Бу бинада мин беренче курста укыганда килеп кердем. Монда мин үземә яңа дуслар таптым һәм әлеге дуслар белән әлдә аралашабыз. Менә аларны гына алсак, мәсәлән, бүгенге көндә чыннан да теге республик күләмендә танылган кешеләр дип әйтердем мин. Гамил Нур, шул ук Рафис Җамдиханов, шул ук Рама Юлдашев, шул ук Рима Бикмөхәммәтова, шулай ук Интертат.ру газетасында, электрон газетасында эшләүчеләр, Конгресста эшләүчеләр, Лилия Сиразиева, ул инде безнең телевидениедә эшләүче. Менә без ул вакытта Шәрик клубына йөреп, аны оештырып, шушы Шәрик клубы кысаларында без хәтта спектакль да куеп, ул спектакль белән Изге Болгар җирендә ул спектакльне күрсәтеп, ел сайын без Изге Болгар җиренә бара торган идек һәм ул традициялар әлдә тамамламагандыр дип ышанасы килә. Димәк, яшьләрнең җыелу урыны булырга тиеш. Димәк, синеңчә бу бина булуы яшьләр өчен бик әһәмиятле. Әлбәттә. Менә элек ничек әһәмиятле булса, мәсәлән, мин инде хәзер бит инде беренче курс студент түгел, мин хәзер аяк теге чыннан да теге фикерләп әйтә алам, үткәннәрне күздә тотып әйтә алам, чөнки наңгар 13 ел вакыт узган. Минем өчен чыннан да бу бина кирәкле һәм мин бу бинада йөреп, шушы Шәрик клубына йөреп, үземә бик күп кирәкле әйберләр туплый алдым. Менә милләтебез үсешенә бу бина инде булса йогынты ясыймы синең фикереңчә? Әлбәттә йогынты ясый. Без менә Шәрик клубында йөргәндә төрле чараларга йөри торган идек, концертларга йөри идек, шул ук артистларыбызны куәтләп һәм аннан гына тыш монда җыелган вакытта төрле политикларны чакыра торган идек. Монда шагыйрьләр килә иде, алар белән аралашу үзе бер кызык иде. Шагыйрьләр, язучылар, композиторлар, кемнәр генә килмидер менә ул вакытта. Ул минем дөресен әйткәндә хәзергесе көнне мин әйтә алмыйм нәрсә барганын, чөнки еш йөргәнем юк, ләкин әллә нигә бер булса да килеп китәм. Менә әллә нигә бер килгәндә дә бүген дә мәсәлән менә бик матур чара, бик матур бәйрәм, яшьләр үзләренең яраткан җырчылары белән, артистлары белән, җәмәгать эшлеклеләре белән күрешә алалар. Шуңа күрә милләт өчен бу бинаның файдасы зур һәм эшчәнлеге бар. Бик зур рәхмәт.